кішене алабыз, кішенең психологиясын, кішенең жанын. Һәм бу бик кирәкле спектакль иде. Сез безгә зур бүләк бирдегез, ике яктан, ике төрле бүләк бирдегез. Чынлап та бик дөрес сүзләр. Менә бүген сәхнәдә күрсәтелгән язмыш ул профессионаллык белән кешенең йөрәге һәм шул йөрәк җепләр үргән язмыш үрнәге. Hürmetli artistler, bugünkü günde 1051 yıl ok halatıma yılları bulup medisina ülkesinde hizmet etmeye devam ettim.